Әмма шуңа карамастан без җыелуны туктатмыйбыз. Даимилек безнең бар, бер атна калганы юк җыелмыйча. Һәм без яшьләр буларак инде берничә позицияне алдык. Беренчедән, әлбәттә, без татар булгач, татар телен пропагандалау, татарча сөйләшү бөтен җирдә булырга тиеш. Кая барабыз, без шунда татарча сөйләшәбез. Һәм үзебезнең балалар туа икән, без аларны бер мәктәпкә җыябыз. Татар классы ачмыйлар икән, безнең бөтен татар балалары бер класска җыела. Киләчәктә без ул класстан татар классы булдырабыз дип. Менә шундый максат белән. Шундый куйдык үзебезгә установка. Өченчедән, без бит инде үзебездән соң татар калдырырга тиеш. Татарча сөйләшә, татарлар бергә җыела дибез әйме. Әмма ул гына әз. Без максат куйдык, хәтта пикетлар ясадык бу темага. Әгәр син үзеңне татар булып саклап алырга телисең икән, синең гаиләңдә кимендә 3 бала булырга тиеш. Кимендә 3 бала. Бер бала икән, бу беткән гаилә. 2 бала икән, бетәсе гаилә, нәсел. Гаилә түгел, нәсел. 3 бала икән, бетәргә теләми торган нәсел. 4 һәм 5 бала, бу нәселнең киләчәге бар. Менә шундый лозунг белән без пикетлар куйдык һәм менә шундый лозунглар белән чыктык. Димәк, безнең 3 әйбер: татарча сөйләшү, бергә укмашу һәм үзебездән соң буын калдыру. Менә хәзер бит инде без